Безнең телерадио компания Русфон Хайрия җәмгыяте белән берлектә авыру балаларга ярдәм акциясын дәвам итә. Бүген яшь ярымлык Алина Хөсәенова тарихы. Сабыйга кичектермәстән үпкәсенә ясалма җилләтү җайланмасы кирәк. Ул кыйммәт тора. Гаилә бездән ярдәм көтә. Хөсәеновлар гаиләсендә төпчек кызлары Алинәнең тууын зур шатлык белән каршы алалар. Туганда 4 килодан да арткан Алинә 5 айга кадәр таза, сау-сәламәт булып үсә. Ләкин кызның әнисе баланың үсешендә тоткырлык сизә. Алинәнең аяклары көчсезләнә бара. Бала аз хәрәкәтләнә башлый. Табибларга мөрәҗәгать иткәннән соң Алинәгә арка мускулының эшләмәү дигән диагноз куела. Вот, наверное, прошел, как я начала ходить по больницам. Диагноз куелганга 1 елдан артык вакыт үтеп китсә дә, әле һаман күңел ышанып бетә алмый. Сәламәт туган баланың булай авырып китүе бигрәк аяныч. Алинәнең әти-әнисе хәлләреннән килгәнчә нарасыйларын сәламәтләндерер өчен тырыша. Мәскәүдә реабилитациядә булып кайтканнар, массаж сеанслары узалар, бассейнга йөриләр. Алинәгә кичектермәстән үпкәне ясалма җилләтү җайланмасы кирәк. Это очень важно для нее. Бу бик мөһим. Кызның диагнозы үпкәдә тагын да җитди авыру китереп чыгарырга мөмкин. Ә бу үз чиратында аның хәлен тагын да начараюга китерә. Аппарат алыр өчен 830,144 сум акча кирәк. Хөсәеновлар гаиләсенә ярдәм итәргә теләк белдерүчеләр экрандагы телефоннар аша мөрәҗәгать итә ала. Яки 5542 номерына «Дети» сүзе белән SMS җибәрергә кирәк. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадио компания һәм Русфонд сайтларында. Эльза Ахмәҗанова, Ралина Абрамова, Иван Худяков, Татарстан яңалыклары.